Сәхнәдә балалар рок-музыка төркеме чыгышлары да бүген яшьтәшләре өчен Казан Кремле зур бер балалар илен хәтерләтә. Малай кызлар осталык дәресләрендә катнаша, берәүләр мамыктан җиләк-җимеш ясаса, икенчеләре эшләнмәләрне төсле буяулар белән бизи. Настроение шәп, бегеши. Беренче Татар балалар каналыннан да бәйрәм программасы. Сабыйларны Шаян малай каршы ала. Рәсемдә ясалды, җыр-бию дә башкарылды. Нәни тамашачылар Шаян ТВ алып баручыларына сораулар да әзерләгән. Ничек каналга эләгергә, аның өчен нәрсәләр кирәк, ни тапшыруларда катнашырга була. Үзләренең теләкләрен, тәкъдимнәрен белдерделәр безгә. Без инде буларның барысы белән бергә сөйләшеп, бергә рәхәтләнеп күңел ачтык. Шаян белән матур. Без җырладык анда. Бидек. Безнең кайфыбыз бик әйбәт, бик матур монда. Шундый күңелле. Казан үзәгендә уен фест бәйгесе дә узды. Анда республикада яшәүче халыклар үзләренең милли уеннарын күрсәтә. Быел финалда 14 команда, Үзбәкстаннан да катнашучылар бар. Шуңа уен фест беренче тапкыр халыкара дәрәҗәдә үткәрелә. Авылларда элек-электән популяр булып, онытылып барган уеннарны кире кайтарырга телиләр. Бүген без бик кызык уен тәкъдим иттек. Күршин яхшымы дигән уен. Бу уен безнең карт әби-бабайлардан килгән. Без аны һаманда уйныйбыз һәм аларны югатмаска дип тырышабыз һәм үзгә поколениеләргә дә күрсәтергә зыенабыз. Фестиваль җиңүчеләрен Татарстанның мәдәният министры Ирада Юпова бүләкләде. Милли гореф-гадәтләрне саклаган өчен катнашучыларга рәхмәт сүзләрен белдерде. Спасибо огромное за вашу активность и на игровых площадках, на майданах. Саба районыннан берлегән коллективы уен фест фестиваленең гран-при иясе 11 кызалар тәкъдим иткән чабатачы уеннары җиңүгә китергән. Элек авылыбызда һәркем чабата үрә белгән диләр. Эх, шабата, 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 шабатлата. Әйттеләр инде менә берлегән җиңде дип, без инде кычкыра башладык, без иң каты шатландык. Безгә бу төш шикелле, чын шикелле түгел. Төштә шикелле. Ышанып та булмый. Кызларга бүләк Сочи шәһәрендәге аттракционнар паркында ял итү. Алия Сабирова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.